Миннән сиңа сәлам тапшыруы үз эшен башлый. Экраннар алдына Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Умяров Мөнир Кәбир улын чакырып алам. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апалары Фәния, Мәрьям, энесе Тәфик гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның котлауларына шулай ук Адуевщина Сызрань шәһәрендә яшәүче барлык туганнары, Яңа Терешкадан кардәше Марат Рамазанов та бик теләп кушылалар. Сөекле кешебез 1963 елның 19 мартында Яңа Терешка авылында якты дөньяга аваз сала. 1970 елның 1 сентябрендә әлеге авылның төп мәктәбенең бусагасын атлап керә. 8 еллык белем алып, Урта авыл мәктәбендә 1980 елда чыгарыла. Яшь җегетне 1981 елда Совет армиясе сафларына алалар. Мәскәү төбендә намуслы килеш ул хәрби хезмәтен үтәп кайта. Туган авылының МТМ оешмасында слесарь буларак эшли башлый. Булдыклы, тырыш егет 1988 елда инде җитди адым ясап үз гаиләсен кыра. 1 елдан соң яшь гаиләнең олы сөенече булып кызлары Ләйсән, 1991 елда икенче йолдызлары Гүзәл дә якты дөньяга аваз салалар. Иске Кулатка эшчеләр поселогына күчеп китеп уланда 1988 елдан 1995 елга кадәр Иске Кулатканың МСО оешмасында хезмәт куя. 1992 елда Саратов шәһәренең төзүчелек техникумында төзүче техник һөнәрен үзләштерә. 1995 елдан 2010 елга кадәр районында хуҗалык эксплуатация конторасы директоры булып эшли. 2010 елдан алып бүгенге көнгә кадәр Иске Кулатка администрациясенең Транстехсервис оешмасында хуҗалык бүлеге начальнигы буларак эшли. Кайда гына эшләмәсен, аны барысы да гадилеге, гаделлеге, тәвәккәл, җитди һәм намуслы була белүе өчен яратып хөрмәт иттеләр. Шуңадыр аны күп тапкыр төрле дәрәҗәдәге почет грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Энебез, абыебызны район күләмендә белмәгән һәм танымаган кешеләр дә бик аздыр. Ул ачык шат йөзле, киң күңелле, аралашучан. Һәр вакыт олысы, кешесе белән дә уртак тел таба ала. Аның йөзеннән бер генә дә елмаю китми. Гомер барышында авыр мизгелләрне дә ул күп кичерде. Кызганычка каршы 2004 елда яраткан тормыш иптәше Суфия Якубовна мәңгелеккә китеп барды. Бер ялгызы, 2 баласын авызына кабып, энебез югары уку йортларында укытып, олы тормыш юлына аяк бастырды. Бүген инде алар икесе дә үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Ләйсән Ульяновск шәһәрендә балалары Регина һәм Янаны үстерә. Гүзәле Аллага шөкер үзеннән ерак түгел. Иске Кулаткада гаиләсе белән яшәп, баласы Алсуны үстерә. 3 татлы кыз оныкларын кадерле кешебез яратып, бөтен җаны, тәне белән оныкларым дип ах кылып гомер сөрә. Кадерле энебез, абыебыз, сине ихлас күңелдән олуг бәйрәмең, юбилеең белән котлыйбыз. Аккан суда еллар артыннан еллар узып, энебезгә, абыебызга 60 яшь тулганын сизми дә калганбыз. Сиңа таң җилләренең назлысын, сәламәтлекнең ныгын, күңел тынычлыгы, шиксез бәхет һәм уңышлар телибез. Һәр вакыттагыча шулай сабыр, тырыш, ярдәмчел, киң күңелле, без туганнарыңа терәк булып, бик күп еллар әле бергә яшәргә язсын. Син безнең өчен ныклы терәк һәм үрнәк, безне кайгыртып һәм ярдәм кулы сузып яшәвең өчен мең рәхмәт. Алдагы көннәреңдә һәр туар таң күңел кирлеге, тән сихәтлеге, бәхет, шатлыклар, куанычлы хәбәрләр генә алып килсен. Кай вакытта гомер узган, энебез олыгайган, балачак һәм яшьлек чагы тәгәрәп артта калган. Һәр сорауга җавапны син һич шиксез таба идең. Бер аңламас нәрсәне дә аңлата ала идең. Бу дөньяны күп серләрен без синнән белгәнбездер. Бергә җырлар җырлаганбыз, елаган, көлгәнбездер. Син кунакчыл, син ярдәмчел, алтын куллы хәрештә. Әле һаман афарин син, 60 тулган килештә. Син әти дә, карт әти дә, син бит иң шәп балыкчы, син җырчы да, гармунчы да, күңелгә моң салучы.
Кытлыйм абый шын күңелдән, 60 яшь кытлы булсын, тормыш юлың нурлы булсын, ризыкларың мул булсын. Организмың таза булсын, бешән иярлек булсын, 70 яшың үткәргәндә җырлар көйләрлек булсын, күз караш белән булса да кызлар сөярлек булсын, гаиләң бәхетле булсын, оныклар артып торсын, кесә төбең калын булып, кыштырдап кына торсын. Без бер бөтен, аерым булсак без кисәк кенә, гомер матур, туганлыкның кадерен белсәк кенә. Хөрмәтле Мөнир Кәбирович, матур юбилейгыз кытлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшәү үзе бәхет, яшәү үзе бәхет. Байлык мәшәкатен, тормышның рәхәтен бүләк итә сабай дөньяга. Яшәү дәвам итә, алдан иләр көтә, торган саен ныграк сынала. Яшәү үзе бәхет, яшәү алтын тәхет, белеп яшик җирдә кадерене. Яшәү үзе бүләк, яшик бәхет теләп, her kimge de gümür kaderler. Yaşav uzi bakır, yaşav altın takır, belep yaşık jirde kaderine. Yaşav uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Yaşav yarış miken, elle yalgış miken, anlay almaz adam balası. Bir şu kuvanışın, şatılık yuvanışın, inge salıp kupme barasın. Yaşav uzi bakır, yaşav altın takır, belep yaşık jirde kaderine. Yaşav uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Yaşav uzi bakır, yaşav altın takır, belep yaşık jirde kaderine. Yaşav uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Ömür şulay üter, aldan iler küter, hayırlısın tilep her işinden. Siyuga diyenip, siyip hem siyilip, yaşa jirde yaşa ey kişim. Yaşa uzi bakır, yaşa altın takır, belep yaşık jirde kaderine. Yaşa uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Yaşav uzi bakır, yaşav altın takır, belep yaşık jirde kaderine. Yaşav uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Yaşav uzi bulak, yaşık bakır dilep, her kimge de gümür kaderler. Her kimge de gümür kaderler.